Бәйрәм бүген, шушы матур көндә ак бәхетләр белән сез туган. Мәхмүт абый, сез туганны мактап, күк йөзендә якты ай тулган. Гомерегез нурлы, якты булып, юлыгызга гөлләр үрелсен. Иҗатыгыз якты маяк булып, йолдыз кебек күктә балкысын. Таратыгыз күңел җылылыгын, ак карлар кебек сибелсен. Илһам чишмәләре сайыкмасын, халык танып сезне сөенсен. Татар рухы сүнми күңелләрдә, буыннарга күчә сакланып, сезнең җырны, дәртле гармон моңын тыңлый бүген халкым сукланып. Сез башкарган җырлар һич картаймас, һәм тутыкмас халкым күңелендә. Мәхмүт атлы, затлы ир булганда, яңгырап торыр тормыш күгендә. Сезнең исем халкым күңелендә, мәңгеләште иҗат күгендә. Баш очында якты кояшыгыз балкып янсын көнен төнендә. Хөрмәтле Мәхмүт абый, шушындый зур һәм якты бәйрәмегез көнендә без сезгә ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Иң мөһиме, алдагы гомер елларында тормыш юлларын именлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Алдагы гомерегез бүгенгедәй күркәм үтсен, гаиләгез тигез булсын, кылган яхшылыкларыгызның бәрәкәтен күреп, тормыш юлдашыгыз белән гаиләгезгә ингән муллыкка сөенеп, күңел күтәренкелеге, җан тынычлыгы белән балаларыгызның, оныкларыгызның рәхим шәфкатен тоеп, таза, сау булып яшәргә язсын. Без сезне киң күңелле, үз хезмәтен җиренә җиткереп башкаручы, һәр вакыт ярдәмчел, кыен чакларда терәк булырга сәләтле абый буларак беләбез. Шул ук вакытта сез матур гаилә башлыгы, яраткан балаларыгызның таянычы, оныкларыгызның кадерле бабасы, туганнарыгыз өчен төп нигез тоткасы булып яшисез. Киләчәк тормышыгызда сезгә ныклы сәламәтлек, гаилә тигезлеге, узын гомер, чиксез шатлыклар, эшегездә уңышлар, бәрәкәтле тормыш телибез. Гел шулай гади һәм кешелекле, олы җанлы, һәр вакыттагыча сабыр булып калыгыз. Янәшәгездә һәр чак тугры дусларыгыз, ышанычлы хезмәттәшләрегез булсын. Сезгә булган безнең хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, ак бәхетләр юлдаш булсын гомер гомергә.